хәйрия эше синең өчен нәрсә ул? Иң беренче хәйриячелектә катнашкан чараңны хәтерлисеңме? Син татар җырчысы буларак хәйриячелек өчен җан атасың. Менә хәйрия дигән сүз бик киң сүз бит инде ул. Аны бер сүз белән генә, ике сүз, биш сүз белән генә аңлатып бетереп булмый. Менә син торасың өендә, өең матур, капка төбе матур булса, инде ул күршеләргә хәйрия дип санала инде ул. Мәсәлән, әйбәт ислема исебеп урамга чыксаң, кешеләр аны иснәп ниндидер ләззәт алса, инде менә ул хәйрия дип атала. Кемгәдер елмайсаң, инде кемгә шул елмаюдан кемдер күңеле күтәрелеп китсә, ул да хәйрия дип атала. Инде әйтәм бит, хәйрия сүзе ул бик күп кырлы һәм ниндидер бер фәлсәфи сүз. Көчтән килгәндә, вакыт булганда һәрберсенә чабып барабыз, рәхәтләнеп, чын күңелдән эшләп кайтабыз. Инде шул җырлар белән, сәнгать белән кемгәдер ниндидер ярдәм күрсәтә алсак, ниндидер файда күрсәтә алсак, без инде бик шат. Инде кай вакытта инде үзебез килә алмаганда акчалата, финанс ярдәм күрсәтергә тырышабыз инде. Мин уйлаймымча, менә эстрадага, шәхсән эстрадага калганда бер җырчы да юк, мин килмим дип әйтми. Менә 100% теге урысча әйтсәк, уверенность белән әйтәм. Татар булуның тәэсир итәме монда? Әлбәттә тәэсир итә. Чөнки инде татар менталитеты, татар тәрбиясе, инде дин, ислам диненең ниндидер булса кагылышы һәр вакытта хәйриячелеккә этәреш ясый. Ярты еллык язылды җыр, яратам бетте китте дигән җыр, Ринат Галиаскаров сүзләре. Бу шигырь миңа гомумән минем өчен язылган шигырь түгел. Мин аны Ринаттан сорап алдым. Ринат дустым, без аның белән якын дуслар. Бу шигырьне миңа бирәле, бу шигырьгә ки язып карыйсың килә дидем. Һәм күптән кызыгып йөридем, шундый стильдә җыр язарга. Ул стиль заман теле белән әйткәндә скапанк дип атала. Скапанк менә шундыйрак ритмда булыр, менә сезгә аны сопта күрсәттем. Һәм бу җырны эшләдек. Мин язым көен, аранжировкасын Артур исемле егет белән бергә ясадык. Инде ул егетләрдән әйтеп китмәскә мөмкин түгел, чөнки бу скапанк стиле бик катлаулы икән. Дөрестән дә инде Булат Шарипов матур итеп баяннарын кушып, без аны халыкка тәкъдим иттек, халыкка бик шады. Инде мин бик шат, инде яшьләр дә яза, менә сикереп биебез авыл клубларында, шуны куябыз радиода, инде аны соратып алалар. Безне артистка күп нәрсә кирәкми бәхет өчен. Клипны да җыр сыман бик гади итеп, бик шундый күтәренке күңел белән төшерергә тырыштык. Бер нинди мәгънә юганда без инде менә бу тамашачыларга әйтеп китим. Минем стенамда, диварымда, контакт челтәрендә тизер бар. Инде ул тизерда бер-ике күренеше чагылып ала. Ләкин клип минем уйлавымча күпкә кызыграк, чөнки без анда суларга төшәбез, трамвайларга кирип җырлыйбыз, урамда җырлыйбыз. Һәм халыкны кабул итәсең мондай күренешләргә хәзер. Беләсезме, бик күңелле кабул итәләр. Кемдер фотоаппаратка төшә, кемдер җылмая, кемдер әбиләр инде, ой, вы молодцы, ой, какие вы молодцы дип. Әйе, без клипны төшереп бетердек, рекордлы срокларда, бер көн иртә белән төшерә башладык, кичәгәтлек төшереп бетердек. Менә бу инде режиссерның да күп өлеше Азат Садыйков дигән егетебез, дустыбыз, төшерә алынды бу клипка. Инде бу клипта минем якыннарым Айваз Садиров, Эльвира Ринатовна, инде минем теш врачы инде ул. Чит кешеләр юк, бөтенесе үзебезнекеләр. Син татар җырчысы һәм татар теле кулланылышы һаман ул турда мәсьәләләр һаман күтәрелә, интернетта да, чынбарлыкта да. Менә татар булып яшәп буламы? Татар булып үзеңне, гаиләңне, тормышыңны алып барып буламы? Бик четерекле мәсьәлә. Бик четерекле мәсьәләдер син әйткәндә. Теге җайлы гына теге турдан да бәйт әйтеп булмый, ләкин татар булып менә күп кенә анализлардан чыгып, татар булып яшәп була. Инде бу глобаль алсак, чөнки татар теле ул татар теле белән әчекләми, ул бит инде төрки тел. Монда керә Башкортстаннар, монда казак телләре, төрек телләре, бөтенесе берләшеп, димәк, әле татар белән генә чикләми. Син татар телен беләсең икән, димәк, инде күп кенә чит телләре белгән кебек инде, үзебезнең тел булса да, төрки тел чөнки. Менә бу урыс мөхитендә яшәп,
Була әлбәттә. Чөнки инде безнең Казаныбызда урыс телле казанлылар, урыслар дип әйтик инде. Алар инде менталитеты буенча инде татарларга якынлашканнар. Менә алсак, әллә татарлар аларга якынлашкан. Менә алай булмый. Менә ике субъект, объект менә бергә якыная. Чөнки менә Казанның урыс кешесен бүтән Чил төбәк татар мөхитенә эләкмәгән урыс кешесеннән нык аерыла. Чөнки әзрәк астыртынрак, чөнки татар халкы үзе дә астыртыну. Инде минем практикам, менә дөньяви карашым күрсәтә, урыслар ничектер алар самимирәк. Менә ничектер гадиирәк. Без татарлар инде акыллырак дип әйтикме, инде әзрәк хитрыйрак дип әйтикме, урыс менә хәйләкәррәк, хәйләкәррәк. Шуңа күрә инде без Казаныбызда гомумән татар булып яшәргә кирәк, чөнки без татар. Чөнки ни өчен сорадым, татар җырчыларының шулай шул җыр белән генә, иҗат белән генә дә байылар дигән тамашачыларда фикер бар. Бөтен гадәттә күрсәтәләр, урыс җырчыларынан да нинди дәрәҗәдә алар. Һәм татар җырчылары да шушы республика күләмендә карасак, кайберләре бик яхшы дәрәҗәдә яшиләр кебек. Һәм син интервьюларда алдың бит инде кайберләре белән. Аларның матди байлыклары, менә матди байлыклар, уңышлыклар, алар бит татар җырлаудан, урыс теле җырлаусыннан гына тормый, алар таланттан тора. Әгәр инде шәхес кешегә кызык икән, нинди телдә җырлавына карамастан, нәрсә иҗат итүенә карамастан, инде халыкка кызык икән, әлбәттә инде аның үсеше дә була, финанс мәсьәләсе дә киләнә.